Теге җума хутбасында туганнар белән араны якынайту, яхшырту, алар белән араны ныгыту һәм дә туганнар белән араны өзү хакында булган аятлар һәм хадислар карап киткән идек. Һәм туганнар белән араны ныгыту никадәр Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршында игелекле гамәл, зур әҗр саваплы гамәл икәнлеге бәян ителде. Һәм дә шулай ук туганнар белән араны өзү Аллаһ Субханаһу ва Тааля каршында никадәр куркыныч һәм никадәр зур гөнаһ икәнлеге дә Коръән-и Кәримдә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва салламның хадисләрендә бәян ителә. Шуңа күрә һәрбер пәйгамбәр шушы җиргә җибәрелгәч, иң беренче ла илаһа иллаллаһ кәлимәсенә чакырып, шулай ук туганнарыгыз белән араларыгызны якынайтыгыз, ныгытыгыз дип, һәм туганнар белән араны үзүдән сакланыгыз дип җибәрелгән булды. Һәрбер пәйгамбәр. Шул исәптән Аллаһ Субханаһу ва Тааляның соңгы пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям да ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсе белән һәм дә шулай әлбәттә туганнарыгыз белән араларыгызны яхшыртыгыз, туганчылык җепселләрен ныгытыгыз, бәйләгез һәм туганнар белән араны үзүдән сакланыгыз дигән сүзләр белән дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям килде. Бүген дә шушы теманы дәвам итеп, туганчылык җепселләрен ныгыту, туганнар белән булган араны яхшырту, ныгытуның файдалары хакында, дөнья һәм ахирәте өчен файдалары хакында сөйләп китәсе килә. Беренчедән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең хадисендә әйтә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля барча нәрсәне яраткач, туганнар белән булган араны да яратты диде, барлыкка китерде. Һәм аннан соң шушы туганчылык җепселләре Аллаһ Таалядан сорагач, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аңа әйтә: "Син риза буласыңмы, әгәр дә мин сине бәйләүчене, сине ныгытучыга нык булсам, аны да ныгытсам дип, һәм сине үзүчене дә үзсәм, риза буласыңмы дигәч, туганчылык арасы менә шу туганчылык җепселләре риза булам диде." Һәм дә шулай итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аңлата, әгәр дә кем туганнары белән арасы нык булса, димәк ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән булган араны да ныгыта. Кем туганнары белән булган араны үзсә, димәк ул кеше Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән булган араны да өзә дигән сүз. Шуңа күрә инде һәрбер мөмин мусульман тырышырга тиеш туганнары белән араны якынайтып, Аллаһ Субханаһу ва Тааляга якынаярга һәм сакланырга тиеш, туганнары белән булган араны өзеп, Аллаһ Субханаһу ва Таалядан өзелүгә. Бу хадис Бухаридә китерелә һәм сахих булган хадислардан санала. Шулай ук туганнар белән араны ныгыту, яхшырту, шушы үзелгән араны бәйләү җәннәткә керергә сәбәп булып тора. Бер вакыт бер кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям янына килә дә әйтә: "Эй Расулуллаһ, миңа җәннәткә кертә торган һәм уттан ерагайта торган гамәлне күрсәтсәнә" дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аңа әйтә: "Бер Аллаһка гына гыйбадат кыл һәм аңа тиңдәш кылма, ширк кылма" ди. Намазларыңны торгыз, закатларыңны бир һәм туганнар белән булган араны ныгыт ди. Туганнар белән булган үзелгән араны бәйлә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә үзенең бер сахих хадисендә. Шулай ук Абдуллаһ ибн Салам радиллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Мәдинәгә килгәч, мин аннан ишеттем ди. Аның иң беренчеләрдән булган сүзләре: "Эй кешеләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шунда булган халыкка: эй кешеләр, бер-берегезгә сәламнар әйтегез. Ягъни сәламнар бирегез бер-берегезгә. Ассаламу алейкум дип. Һәм бер-берегезгә ризыклар биреп ашатыгыз" ди. Бигрәк тә ризыгы булмаучыларга ризыклар биреп, аларны ашату, ишертү саваплы гамәлләрдән санала. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям васулул архам, туганнар белән булган араны бәйләгез ди. Һәм кешеләр төннәрен йоклаган вакытта сез намазда уяу булыгыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Шулай эшләсәгез, шулай эшләсәгез, җәннәткә сәлам белән,
иминлек белән керерсез дип вәгъдә итә. Шулай ук туганнар белән булган араны ныгыту, ул Аллаһ субханаһу ва таалагә буйсыну, Аллаһ таалагның әмренә буйсыну, ул әҗр савап. Аллаһ субханаһу ва таалагә буйсыну өчен без шушы дөньяга китерелгәнбез. Һәм шуңа күрә туганнар белән булган араны без ныгытырга, бәйләргә тиешбез. Аллаһ субханаһу ва таала андый кешеләр хакында әйтә: "Валлазина ясилуна ма амара Аллаһ биһи ан юсала ва яхшауна раббахум ва яхафуна су'ал хисаб." Шулар, ягъни мөэминнәр, кайсылары без аларга хөрмәт, мәрхәмәт, шәфкатьлелек күрсәтергә дип әйткән кешеләр белән хөрмәт, шәфкатьлелек күрсәтәләр ди шундый кешеләргә. Ягъни туганнарына, якыннарына карата игелек кылалар. Үзләренең Раббыларыннан һәм кыямәт көнендә начар хисап кылудан куркалар дип Аллаһ субханаһу ва тааля Рагд, ягъни Күк күкрәү сүрәсенең 21-нче аятында бәян итә. Шуңа күрә кем үзенең туганнары белән араны ныгыта икән, бәйли икән, димәк ул кеше Раббысы Аллаһ субханаһу ва таалагә буйсына. Кем шушы араны боза икән, өзә икән, димәк ул Аллаһ субханаһу ва тааляның әмренә буйсынмыйча, аңа каршы чыгулардан була. Шулай ук туганнар белән булган араны ныгыту ул кешедәге иманның күрсәткече булып санала. Абу Хурайрада китерелә торган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман кана ю'мину биллаһи вал яумил ахир фальясил рахимаху." Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китергән икән, ул туганнары белән булган араны бәйләсен диде. Туганнар белән булган араны бәйләсен дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы изге гамәлне Аллаһ Тәгаләгә һәм кыямәт көненә иман китерү белән бәйли. Ягъни никадәр улуг гамәл икәнлеген күрсәтә. Шулай ук ушбу гамәл Аллаһ субханаһу ва тааля каршында иң яраткан гамәлләрдән булып санала. Бер вакыт бер кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә дә: "Эй Расулуллаһ, Аллаһ субханаһу ва тааля каршында иң сөекле гамәл хакында әйтсәнә" ди. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям "Әл-иману биллаһ", бер Аллаһка иман китерү ди. Соңыннан кайсы гамәл дип сорагач, ул әйтә: "Туганнарың белән булган араны яхшырту". Соңыннан кайсысы соң дип әйткәч, ул әйтә: "Яхшылыкка индәп, начарлыктан тыю" ди. Һәм шушы кеше сорый: "Эй Расулуллаһ, Аллаһ субханаһу ва тааля каршында иң начар гамәлне әйтсәнә" ди. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ул Аллаһ Тәгаләгә ширк кылу, тиңдәш кылу". Аннан соң кайсысы соң дигәч, ул туганнар белән булган араны өзү диде. Аннан соң кайсысы дип әйткәч, ул начарлыкка чакыру һәм яхшылыктан тыю дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә әйтә. Һәм менә шу өч нәрсә алар бер-берсенә бик нык бәйле. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә иман китерү, туганнарың белән яхшы муамәләдә булу, яхшылыкка чакырып начарлыктан тыю, алар бер-берсенә бик якын булган гамәлләр. Кеше иманга килә икән, намазга баса икән, хаклыкны аңлый икән, иң беренче ул шушы хаклыкны кемнәргә ирештерергә тырышырга тиеш? Әлбәттә үзенең якыннарына, үзенең халал җифетенә, әти-әнисенә, балаларына, туганнарына, якыннарына менә шу яхшылыкны чакырга нитергә тиеш. Шуңа күрә ул иң беренче туганнары белән булган араны яхшыртырга тиеш. Үзенең әдәбе белән, үзенең әхлагы белән, хәтта синең туганнарың, якыннарың башка дин әһелләреннән булса да, хәтта синең туганнарың, якыннарың зур гынаһлар кылса да, син алар белән араларны үзмичә, бәйләп, ныгытып, аларны хаклыкка чакырырга, туры юлга чакырырга, җәһәннәмнән котыла торган юлга чакырырга, җәннәткә илтә торган юлга чакырырга тырышырга тиешсең. Бу синең бурычың булып тора. Һәм монда әлбәттә инде күркәм әдәп, яхшы сүз, яхшы муамәлә һәм хикмәтле гыйлем белән, ягъни гыйлем белән, хикмәт белән аларга шушы хаклыкны ирештерү тиешледер, хөрмәтле җәмәгать. Ягъни бу шулай Аллаһ субханаһу ва тааля каршында иң яраткан, иң сөекле гамәлләрдән булып санала. Шулай туганнар белән араны яхшырту ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның васыяте. Әбу Зар радиллаһу ан үзенең бер хадисендә әйтә: "Минем сөеклем" диде. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям миңа васыят итеп калдырды шушы әйберләрне. Шуларның берсе ул син гыйбадат кылган вакытта, яисә диндә булганда, кешеләрнең сүзләренә карамаска. Ягъни алар синең турыңда нәрсә генә сөйләсә дә,
Нәрсә генә әйтсә дә, аларның шушы сүзләре сине Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылудан читләштерергә тиеш түгел. Карале, бу бит намаз укый. Нәрсә ул кеше күрсәтеп йөри, кешегә үзенең изгелеген күрсәтеп йөри дип, һәм башка нәрсәләр, ягъни сине читләштерергә тиеш түгел. Намаз укудан, мәчеткә йөрүдән һәм башкасыннан. Ягъни син Раббым Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә тугры булып калырга тиешсең. Гыйбадәт кылырга тиешсең. Синең хакында нәрсә генә әйтсәләр дә, яхшысын әйтәләрме, начарын әйтәләрме, ягъни шушы юлда син тугры булып калырга тиешсең. Һәм дә шулай васыят итеп калдырды, туганнарың белән булган араны яхшыртуны дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Зар радиллаһу анһу. Әгәр дә безнең әти-әниебез безгә васыят итеп бер нәрсәне калдырса, бер нәрсәне әйтсә, без бит аны үтәргә тырышабыз. Аманда Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең сөйкле илчесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям васыят итеп калдырган икән, без бу нәрсәне дә эшләргә тиешбез җәмәгать. Шулай ук кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, менә шушы туганнар белән булган ара кыямәт көнендә адәм баласына шәһидлек китерәчәк. Шәһидлек китерәчәк. Ягъни әгәр дә син туганнарың белән яхшы мөгамәләдә булгансың икән, шушы туганчылык җепселләре шәһидлек китерәчәк. Раббым, ул кеше минем араны ныгытты, бәйләде, бөтенесен эшләде дип. Әгәр дә инде син туганнарың белән булган араны өзәсең икән, белеп тор, шушы туганчылык җепселләре кыямәт көндә әйтәчәк: Раббым, бу кеше синең әмреңә буйсынмады. Ул туганнары белән булган арасын бозды. Шушы туганчылык җепселләрен үзде дип. Туганчылык җепселләрен үзү, ул хөрмәт җәмәгать, Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең ләгънәтенә төшү. Һәм шундый чакта адәм баласы кыямәт көнендә җәннәткә керә алырмы, әгәр дә аның шушы туганчылык җепселләре әйтеп торса, Раббысы Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә ул кеше бозды дип, ул кеше үзде дип араны. Әлбәттә, синең шансларың җәннәткә кергә бермә-бер кими. Әгәр дә син туганчылык җепселләрен ныгытасың икән, бәйлисең икән, тырышасың икән, туганнарың белән яхшы булып яшәргә, синең җәннәткә кергә шансларың арта гына. Шуңа күрә шушы дөньяда без, хөрмәтле җәмәгать, араларыбызны яхшыртырга, туганнарыбыз турында кайгыртырга һәм шушы җепләрне хәтта өзелгән булса да, ерак булса да бәйләп ныгытырга тиешбез. Шулай ук шушы дөнья эшендә туганнар белән булган араны бәйләү файда китерә икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Анас ибн Малик радиллаһу анһу аның сүзләрен китерә. Әгәр дә кеше тели икән үзенең ризыгының киңәюен һәм гомеренең озынаюын, ул туганнары белән булган араны яхшыртсын диде. Яхшыртсын диде. Ә бездә кызганычка каршы киресенчә, туганнары белән талашып, ызгышып, мал булышып, бер-берсенә душманлашып, озын гомер телиләр, бәрәкәтле имин тормыш телиләр. Уйлап кына карый җәмәгать, Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең ачуын китерә торган гамәл кылып, без ничек бәрәкәтле тормышка ирешик? Biz nичек иминле тормышка ирешик? Ничек безнең ризыгыбызда бәрәкәт булсын? Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең ачуын китерә торган гамәлләр кылып яшәсәк, туганнарыбыз белән булган араны үсәк. Үзебезнең башыбызга кайгы төшсә бит, иң беренче булып туганнарыбыз, якыннарыбыз килә. Әгәр дә алар белән ара өзелгән икән, кем килсен безнең яныбызга? Иптәшләр, дуслар, бер көн килер, ике көн килер, бер атна килер, күп дигәндә. Аннан соң алар китәләр. Һәрберсенең үз тормышы, ләкин туганнарың, якыннарың синең белән калачак, һәм алар сиңа даими рәвештә ярдәм итеп торачак. Шулай туганчылык җепселләрен бәйләгән өчен иң тиз әҗр савап, иң тиз ирешә, һәм Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең начар җәзасы да иң тиз ирешә, әгәр дә кеше туганнар белән булган араны үссә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтә үзенең бер хәдисендә: кемдә-кем туганнары белән арасын бәйли икән, аңа әҗр савабы, игелеге менә шушы яхшылык Аллаһ Тәгаләдән яхшы җәза бик тиз килеп ирешәчәк. Һәм киресенчә булса, Аллаһ Субхану ва Тәгаләнең ачуы да, газабы да аңа бик тиз килеп ирешәчәк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бәян итә. Шулай ук туганнар белән араны ныгыту ул кешедән начар үлемне дә ерагайта.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'zining bir hadisinde aytadi, kimda kim tili ekan, o'zining umrining uzunayuun, ham rizqining kengayuun, ham noshar o'lim ondan yiroq bo'luun, u tug'anlari bilan bo'lgan orani nig'itsin dedi. Allah Teala'dan qo'rqsin deb Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadi. Ushbu hadisni Ahmad keltiradi, ham Ahmad Shakir sahih deb aytadi ushbu hadis haqida. Har birimiz o'zimizga yaxshi o'lim keluvini tilaymiz. Har birimiz tilaymiz so'nggi so'zlarimiz la ilaha illalloh Muhammad rasululloh bo'lsin deb. Hamma bu sabab balki tug'anlarimiz bilan oralarimizni yaxshilsak, ham Alloh subhanahu va taoladan qo'rqsak, balki mana shu sabab bo'lur bizning o'limimizning yaxshi o'lim bo'lib, noshar o'limdan yiroq bo'lgani. Shunday shu dunyo ahllarining ham oxirat ahllarining eng axloqi, eng yaxshi axloq o'lnaq bilan tug'anlari bilan bundan orani nig'itdi deb Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam o'zining hadisida bayon etadi. Shunga ko'ra hurmatli jamoat, biz mana shu hadislarga tayanib o'zimizning tug'anlarimiz bilan orani yaxshirtib, agarda ular bizga nosharlik bilan javob berar ekan, kirsincha biz ularga yaxshilik bilan javob berib, ularni haq yo'lga, islom diniga chaqirib, undab jahannam yo'lidan kesatib, birga do'st totuv bo'lib yasharga Robbimiz Alloh subhanahu va taolo nasib etsin. Aqulu qawli hadza astagfirullah li va lakum. Alhamdulillahi robbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Endi Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam tug'anlar bilan orani uzishining jannatga kirmayacak ekanligini bayon etdi. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam aytadi, tug'anlar bilan orani uzishi jannatga kirmasdi. Jannatga kirmasdi. Shunga ko'ra biz buni haqida da o'ylanirga tegishmiz. Bunga kunda ko'pmi kishi mol bo'lishgan vaqtda, miros bo'lishgan vaqtda tug'anlari bilan talashib, izg'ishib, satulashib, dushmanlashib, kvartiraga kiralar, mashinaga o'tiralar. Abitsin ayye shu dunyoda tug'anlarim bilan orani bozib kvartiraga kirsin. Lekin qiyomat kunida bitsin jannatga kira olmayapsan. Senga narsa qadrliroq? Sen o kvartiraga kirib yashay olasizmi yo'qmi belgisiz. Endi sen o'zingga garantiya olding jahannamga kirgan. Alloh saqlasin. Shunga ko'ra shu dunyo boyliqlarini aldanib, tug'anlarimiz bilan orani izu birda ko'rkam amal tugul, birda tegish tugul. Ham hatto tug'anlar bilan orani uzishining amallari da qabul bo'lmaydi. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam aytadi. Abu Hurayradan keltirilgan hadisda har bir panshanba jumaning tunida adam balasining amallari Robbisi Alloh taolaga ko'tariladi. Ham kim tug'anlari bilan orani uzgan bo'lsa, uning amali qabul bo'lmas deb Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam aytadi. İmam Ahmed rivayetinde hem Ahmed Shakir şu bu hadis hakkında sahih deb aytadi. Shular Buxoriy Adabul Mufrad kitabında aytadi, tug'anlari bilan bo'lgan orani uzuvchilarga Alloh taolaning rahmati tushmasdi. Alloh taolaning rahmati tushmas. Agarda Alloh subhanahu va taolo rahmati tushmaykan bizga, bizning barakatli turmush ketik, nindi imin turmush ketik. Shunga ko'ra endi Alloh subhanahu va taolo bizga tug'anlarimiz bo'lgan orani yaxshitirgan, nig'tirgan nasib etsin. Ham ni ravishli tug'anlar bilan orani yaxshirtib bo'lar. Anisi endi inshaalloh oldagi jumalarda tag'in bayon etilir. Endi bu temaga men bosim yasab bir necha jumani yetdim, chunki sunnatda bu tema bik muhim, bik kerakli. Ham kishilar qizg'anishga qarshi bu masalaga bugun bik yengil qorilar. Gerçi bu narsa Allah subhanahu wa ta'ala karşısında büyük ulug, hem büyük zo'r narsa bo'lsa da.